Розалия жиһаз кибете балаларның шатлыклы авызларынан гөр килеп тора. Башка көннәрдә бире сатып алучылар күп булса, бүген рольләр алмашынган. Урдада яше чыршы балкып утыра, әйләнә тирәдә кыш бабай, кар кызы балаларның талантларын барлап бүләк өләшә. Күмәкләшеп чыршы тирәсендә уеннар, җырлар башкару сабыйларга бик ошый. Петь песни, водить хоровод, получать подарки. Аз тәэмин ителешле күп балалы физик мөмкинлекләре шикләнгән гаиләләрдә тәрбияләнүче 250 балага Розалия Зарипова яңа ел бүләге әзерләгән. Бер өлешен үз кибетенә чакырып бәйрәм оештырырга ниятләгән ул. Бәләкәйдән шулай воспитать ителгән инде ул нигә кечкенәдән что кешегә изгелек ясарга, менә кешегә хәер биргә, менә авыр нидә торган, авырлык белән торган балаларга садака биргә, аларга ярдәм итәргә, авыр менә ятим кешеләргә яшьтән инде без ярдәм итәбез, хәлебездән килгән хәлле. Шуның өчен мин быел да инде балаларны шатландырасым килде инде. Менә бу безнең менә бик зур бәйрәм, конечно, мәүлид бәйрәме. Аннан соң яңа ел белән матур килә бит инде. Шушы яңалар, шушы балаларны, менә килгән балаларны менә без инде алдык, балаларга бүләкләр алдык инде барсына да инде. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән җитәрлек дип инде. Шуларны балаларны шатландырырга килде мине яңа елда, что балаларның күңелләре шатлык булсын. Күп балалы әниләр Нурлат шәһәреннән генә түгел, Әзирекле Кәкре Атау авылыннан да чакырыла. 4 бала тәрбияләгән аналар өчен мондый бәйрәм күңел ачу чарасы да, сабыйлар өчен истә калырлык яңа ел. Бу балалар өчен чыршы бәйрәменең тәүгесе. Бу ел көне әзерләгән өчен Розалия апага бик зур рәхмәт. Безне белдерәбез ата-аналардан, бик әйбәт булды, бик күңелле булды, балаларга шады. Шулай һәм дә коррекцион мәктәптән килдек менә без. Анда да шулай Розалия апа шундый балаларга бүләкләде, Аллаһның рәхмәте яусын. Балалар шатланды, бик әйбәт булды, күңелле булды, уйнадылар, бирделәр, көлделәр, җырладылар. Бүгенге бәйрәм балаларның күңелләрен күтәргән өчен Аллаһның рәхмәте яусын. Бунагыбыз белән килдек. Балалар уйнадылар, килделәр, шаярдылар. Әлбәттә, аларның беренче юлкалары хәзер. Аннары тотына инде, но хәзер беренче. Аларның шуны көтеп тордылар, килделәр, уйнадылар. Кибет хозяиннарына, Розалияләргә Аллаһның рәхмәте яусын. Балаларның күңеле Аллаһ Тәгалә аларга йөзе белән, мине белән күтәрсен. Чыршы бәйрәмнәре әле башлана гына. Бу сабыйлар өчен Розалия апалары оештырган бәйрәм һәм бүләкләр еллар үткәч тә хәтерләрендә озак сакланачак әле.